Кошак авылында яшәүче Әклимә Сулагаеваның гаиләсе мәктәп янында урнашкан йортта 30 ел элек килеп урнашканнар. Шул вакытта сарай һәм гараж төзегәннәр, агачлар утыртканнар. Аларның күршеләре канализация чокыры ясап куйган, ә күптән түгел алар муниципаль җир чикләренә чыкканнары турында белгәннәр. Дружно, директора ничего не говорили. Һәр вакытта да дус яшәдек. Алдагы мәктәп директорлары да берни әйтмәде, кисәтмәделәр. Монда сарай һәм гараж төзегә ярамый дип. Бер атна элек хат килде менә, башка берни дә белмим. Росреестрга хатны Кошак мәктәбе директоры юллаган. Мондый күршеләр аңа күп кенә уңайсызлыклар тудыра икән. Когда соседские куры в огороде, где работают наши детки, хотят собрать хороший урожай. Мәктәп яны участогына тавыклар керәм, шулай ук үзләренең зур күләмле чүп-чарларын безнең мәйданчыкка чыгаралар, ә без аларны үз хисабыбызга ташлатабыз. Шуңа күрә шундый хат язырга булдык. Мондый ситуация туганга Кошак авылына Мәгариф бүлеге Росреестр вәкилләре килгән. Соңгылары шәхси һәм мәктәп территориясенең координаторларын төшерделәр. Карар барлык тикшерүләрдән соң чыгарылачак. Я думаю, надо найти золотую середину. Минем уйлавымча, ике як өчен кулай юл табарга кирәк. Бәлки хуҗалар әлеге территорияны сатып алырлар. Канун буенча бу участокларны биреп булмый икән, димәк законсыз төзелгән биналарны җимерергә туры киләчәк. Кошак авыл җирлегендә мондый очрак беренче генә түгел. Званка авылында мәсәлән 2 шәхси хуҗалык муниципаль җир чикләренә чыкканнар. Кошак авыл җирлегендә җир бик кыйммәт булганга, контроль монда катгый.